Ислам абый, рәхмәт сиңа һәм хореограф Айсылу апа, мин шулай беләм, зур рәхмәт сиңа. Сез әфәрин. Инде мине Айдар абый күрде дә әзерләнә башлады, йөгерә башлады. Син үзең генә бисең белә. Әйе, урыннан башлыйлар икән. Менә шунлыктан да бүген безнең сәләт клубларының бию генә түгел, шулай ук безнең изге Шишмә волонтерлары да үзләренең биюләрен күрсәтергә әзер. Әйдәгез, аларны да каршы алыйк. Каты кайнар алкышлар, дуслар. Әйдәгез. Һәм инде алар җыелалар, әкренләшеп җыелалар. Төрле урыннардан басал. Монда форум буена җыелган бутылкалар икән. Бик шәп, ниндидер кызыклы реквизит бар. Символиклары да әзерләнә. Адил апа, әйдә. Алмас сиңа киттиләр ит инде, ничисең соң? Булды. Рам-па-па-пам, изге Шишмә аланы. Без әзер, сез әзер, демәк, башлыйбыз. Юк, біз әзір түгел. Беренче тапкыр мингиләрдә изге Шишмә. Барысы да карый аңа. Изге Шишмә. Таныштым, хәзер беләм. Изге Шишмә. Ярдәмгә килүчеләр. Изге Шишмә. Команда иң беренче. КППдан каршылый. Исеме аның ничек? Кычкырып кабатла. Яшьләр тора үзе. Барсы да эзли аны. Кайда минем туган йортым? Язып куй, изге Шишмә. Иртән торам, юынам, радиога бына. О җырны ишетәм мин һәм искә төшерәм. Аны нинди алан дип йөртәләр әле? Тик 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 барасың син хәзер безгә ярдәм итәбез гөлдә гөлдә кичен біз ял итәбез бергә биләрдә эш ай кәефләр плюс вайп мәдәни спорт һәм инфо без булмасак уйнар минор ләкин биләрдә без дә шыдамый сезгә итәбез безнең йөрәк яна тизрәк кушыл узаклама иртән торам юынам радиога бына о җырны ишетәм мин һәм искә төшерәм Айдар абый, киемем жыртылды, миңа нишләргә? Тик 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 Unutsan искә төшерәм Бу хуҗалан синең белән Язып куй блокнотыңа Интекә изге Шишмә Интекә изге Шишмә Аны болай да барысы белә Могҗизалы без, могҗизалы син Могҗизалы син Тагын бер тапкыр сорыйм Кем текә изге Шишмә Инган изге Шишмә Бер сыйфат безгә сиңгән Дустым, безне тыңла Соңгы тапкыр әйтәм сиңа Әзер без булышырга Кулларны күтәр уңга сулга Иртән торам юынам радиога бына О җырны ишетәм мин һәм искә төшерәм Ярар, җитте бергә, эшләргә кит. Тик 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 Син уйлама сәл кеше Мин беләм
Изге шишме аланы. Зур рәхмәт сезгә, зур рәхмәт. Сез әфәриннәр барыгыздан. Ярый дуслар, тиздән инде без башлап җибәрәбез безнең кичке чарабызны һәм инде шулай ук ябылу тантанасын. Әлегә әйдәгез, мин бүгенге спорт юнәлешендә үткәрелгән чараларда уңышларын да сезгә укып китермен. Бүген боча, футбол, дартсы, флорбол һәм корнхол уеннары буенча джем-сессияләр үткәрелде. Һәм инде бочада Мадde аланынан Миргаязов Аслан, Нотпольна Камиля, Миргаязова Шулпан, Минульна Карина, Бурмистрова Даша җиңделәр. Әйдәгез аларны алкышлыйк. Алга таба футбол дартсында Билге Каган аланынан Волков Данил җиңү яулаган. Сине дә котлыйбыз. Флорболга килгәндә безнең Киямов Рифат, Субиев Ильдар, Газиев Амир, Гатин Тагир, Гатаулин Амир, Деминов Амир, Гафуров Дамир һәм алар барысы да Атила аланынан шулай ук җиңү яуладылар. Бик шәп. Инде корнхолда безнең Кубратхан аланынан Гилмутдинов Раил һәм Илдарханова Айзилә җиңде. Без сезне котлыйбыз, җиңүчеләр сез. Әфәрин. Һәм шулай итеп әле безнең бүгенге көндә үткәрелгән бик матур бәйге барые, без аны Сәләт Биләр 2024 каналында үткәрдек. Һәм инде әйдәгез җиңүчеләрнең видеоларын карап китик, алар барысы да экраннарда. Карыйбыз, игътибар. Aha, так. Hozir bir necha sekund. Әйдәгез алкышлыйк, видеолар чыкмый, чөнки сез алкышламыйсыз. Димәк, видеолар әзер дип беләм, һәм инде әйдәгез карыйк экраннарга. Нинди салкын су, әстәгъфирулла, тәүбә. Кайнар су юк. Апа, ярыма Сәләт кафега. Син нәрсә дәресләр, әйдә киттек. Нигә йоклап ятасыз? Хәзер дәресләр башлана, әйдә тор, тизрәк. Бик күп дәресләр. Бу минуслар безгә барбыр, чөнки без бик яратабыз әйдәманнарны и без этих минусов. Бик шәп, бу безнең беренче видео булды, һәм инде әйдәгез икенче видеоны да шулай ук карап китик. Әйдәгез игътибар экраннарга. Это мой прямой эфир с отеля в Дубаях. Я только что купалась тут в ихневых морях. Короче, привет моей музыке. Котики, приветики. С вас как всем вопросики. С меня. İsmim Nişek, Kubrat, İsmim Nişek. Бик шәп дуслар, бик шәп, һәм инде сез аңлагансыздыр, һәрбер бу видео безнең җиңүче булган. Шуңа күрә әйдәгез сәхнәгә мин чакырып калам. Кузьмина Полина Кубратхан аланы, Латыпова Латифа Аспарухан аланы һәм Салихова Амина Кубратхан аланыннан. Без сезне котлыйбыз. Әйе, авторлар гына кызлар зинһар өчен кем видеоны төшергән, бер кеше генә. Кузьмина Полина. Менә монда Полина, безнең Полина, без сине котлыйбыз. Бу синең видеода төшергән кызлар, шулай бит инде. Алга таба Латыпова Латифа, һәм инде Салихова Амина, Кубратхан һәм Аспарухан алайдагыз бергә күмәк фото ясап китик. Зур рәхмәт сезгә кызлар. Һәм инде әлбәттә әйдәгез селфи монда. Видео селфи булган бу. Ярый дуслар, бик шәп. Без сезне котлыйбыз һәм инде без сезгә бик рәхмәтле безнең бу 3 көндә үткәрелгән төрле бәйгеләрдә катнашканыгыз өчен. Инде без күчәбез безнең ябылу тантанасына.
һәм сәхнәгә мин чакырып калам Сәләт яшьләр үзәге директоры һәм инде форумның штаб җитәкчесен Айгөл апа Габдрахманованы. Әйдәгез каршы алыйк, каты-каты алкышлар. Әйдәгез әле каты-каты алкышлар белән алкышлык безнең шушы форумның иҗази директорын Ләйсән апаны. Сезгә ошадымы аның алып баруы? Минемчә бу булды сезнең 10% максимум. Ә сез бит булдыра аласыз катырак алкышлар. Әйдәгез, Ләйсән апа! Хәерле кич, һөнәрләр, биләр, форум, сәлам, сәләт! Әфәрин! Зур рәхмәт балалар, зур рәхмәт. Әфәрин, хәерле кич, биләр, форум, сәлам, сәләт! Кәйфләрегез ничек? Ошадымы сезгә биләр форумы? Каты ошадымы? Ничек ошады? Әйдәгез, алкышлар белән күрсәтеп калыйк әле бер-беребезгә. Әкем әле җәй көне тагын кайтачак монда биләргә. Әкем Сәләтнең башка аланнарында катнашачак, бармы андыйлар? Әфәрин, әкемнәр монда яңа дуслар тапты. Әфәрин, сәлкешләр, бик зур рәхмәт сезгә. Сез булмасагыз, шундый шәп форум булмас иде. Әйдәгез әле үзегезне алкышлагыз. Сез әфәрин, сез молодецлар, сез иң шәпләр, иң акыллылар, иң чибәрләр, иң матурлар, иң яхшы сәлкешләр. Мин сезне яртам, әйдәгез бер-берегезне алкышлагыз. Һәм шундый ук каты-каты алкышлар белән әйдәгез рәхмәт әйтик безнең әйдаманнарга, безнең баҗитәкләргә, безнең остазларга. Әйдәгез аларны алкышлыйк. Тәкъдим итәм шундый алкышлар бүләк итәргә оештыручыларга. Алар бик каты әзерләнделәр. Аларның әле алда 5 форумнары бар. Әйдәгез аларга көч биреп аларны алкышлыйк. Әлбәттә рәхмәт сезнең әти-әниләрегезгә, сезнең укытучыларыгызга, безгә һәр вакыт ярдәм иткән министрлыклар, Алексеевск районы, безнең остазларыбызга һәм әлбәттә безнең рәисебез Рөстәм абыйга. Әйдәгез шушы форумны оештырырга ярдәм иткән, үз көчен куйган барлык кешеләргә рәхмәт әйтик, барлык кешеләрне алкышлыйк. Алар ишетерләр, каты-каты алкышлар һәм сезнең рәхмәт сүзләрегез. Сезнең белән бик рәхәт иде монда. Монда җыелды сәләт клублары, сәләт сыйныфлары, адымнар, төрле шәһәрләр, сәләт мәктәбеннән укучылар, безнең остазларыбыз һәм без бер-беребез белән бүлештек, безнең планнарыбыз белән, уку-укыту дәресләренә йөрдек, спорт белән шөгыльләндек, биедек, җырладык, бер-беребез белән таныштык һәм шундый матур сәләт мөхитенә чумдык һәм биләр белән таныштык һәм биләр сезне ел буе көтәчәк. Кире кайтыгыз биләргә, кире кайтыгыз сәләткә, сәләт аланнарына, үзегезнең клубларыгызда актив булыгыз һәм шулай сәләт йортында без сезне көтәбез, Сәмрухта көтәбез һәм гомумән сәләт нәкъ менә шушындый шәп сәлкешләр өчен. Сәлкешләр, бик зур рәхмәт сезгә шушы форум өчен. Без сезне бик каты яратабыз. Һәм һәрбер эшнең бар башы, һәрбер эшнең бар ахыры. Ничек кенә күңелсез булмасын, шушы һөнәрләр биләр форумы да үз эшчәнлеген тәмамлап килә һәм без рәсми ябылу тантанасына җыелдык. Сез әзерме? Әзер булгач, әйдәгез игътибарларны юнәлтик безнең матур әләмнәргә. Сәлкешләр, әйдаманнар, әләмнәргә таба торып бастык, әзерләндек. Һәм ябылу тантанасыннан алда әйтәсе килә, без ни өчен шундый рәхәт шушы вакытны бергә үткәрдек? Чөнки без бердәм
Әфәрин сәл кешеләр, әйдәгез. Әфәрин диеп әйтик әле үз-үзебезгә. Әфәрин сәл кешеләр, әфәрин сәләтлеләр, әфәрин сәләт. Һәм без әзер безнең рәсми ябылу тантанасына һәм игътибар әләмнәргә Һөнәрләр биләр форумы әләмен төшерергә. Әфәрин, шулай итеп, безнең 2024 елның Һөнәрләр биләр форумы рәсми рәвештә ябык дип игълан ителә. Котлыйм! Зур рәхмәт Айгөл апа, әйдәгез Айгөл апага алкышлар. Һәм инде дуслар, озакка сезне, мин сезне барыгызны да безнең сәхнәбез янында чакырам, чөнки нәкъ менә хәзер безне сәхнәгә яраткан һәм матур, сөйкемле, нинди генә сыйфатларны гына әйтеп бетерә алмыйм инде мин бу кешегә. Эйл апа чыгачак һәм без бергәләшеп Эйл апа белән бүген сәләт форумының 2024 елның яңа җырына һәм яңа биюне бергәләшеп бийбез. Әйдәгез, уңышлар. Безгә җитә бер көн, хыялга ышан.
Дә бер көн әйләп ага сиңа бер бию җитми миңа калса бир бишне шәп. Ай, дуслар, ничек моңсу икән бу мизгелләр. Утырган вакытта безнең сәхнәбездә ничектер ниндер өйләрме, нәрсәдер әйләнеп чыккан, нәрсәдер килеп чыккан. Кемдер бар, кемдер юк, кемдер килә, кемдер китә. Без бүген, нәкъ менә хәзер 2024 елда беренче форум, һөнәрләр, биләр форумы белән саубулашу кичен дә башлап җибәрербез. Дуслар, беләсезме, минем шундый сорау. Сезгә бу форум ошадымы? Сез тагын сәләткә кайтачаксызмы? Без сезне барыгызны да көтеп калырбыз. Һәм миннән дә бер шундый сорау. Иртәнге күнегеләр сезгә ошадымы? Сез тагын иртәнге күнегеләрне ясарга киләсезме? Ай, йөрәгемә бал булды бу. Ярый, дуслар, беләсезме? Һәрбер кешенең тормышта төрле маҗаралар була ала. Һәм инде бүгенге безнең концертыбыз нәкъ менә кешенең эчендә ниндер төрле фикерләре турында концерт булачак. Шулай дип әйтеп куям, чөнки барысы да аңлашылыр. Берничә мизгелдән без башлап җибәрербез. Ләкин аңарчы сезгә сорау. Сәл кешеләр, аланнар һәм барлык катнашучылар, һөнәрләр биләр форумы. Сез соңгы концертка әзерме? Алайса, без башлыйбыз. Карасам да карап туймыйм, Идел буе кайыннарына. Алар җитәкләшеп ялана аяк, чыгасымын Идел ярына. Мин яратам сезне, кардәшләрне, хөрмәт иткән кебек яратам. Шуңа күрә сезгә багышланган, йөрәк җырларымны яңратам. Җилдә тирбәләве, рәхәт бирә минем күңлемә. Белмим күпме туры килер икән, туган җирем буйлап йөрергә. Баганалы юлдан күз алмыйча, моңсуланып тора имәннәр. Үсмер имәннәрне иркәләргә, нәзек дилле җилләр килгәннәр. Мин кояшка таба, айга таба, яз түренә таба юл алам. Гөлләр арасына үләннәргә, үзәннәргә кереп югалам. Әгәр сездән арлып яракларга, алып китә калса юлларым, кайын шаулавында ишетерме туган җирнең үлмәс җырларын. Күпме карасам да карап туймыйм, Идел буе кайыннарына. Алар җитәкләшеп ялана аяк, чыгасымын Идел ярына. Мин яратам сезне, кардәшләрне, хөрмәт иткән кебек яратам. Шуңа күрә сезгә багышланган, йөрәк җырларымны яңратам. Йөрәк җырларымны яңратам. Йөрәк җырларымны яңратам.
кишебезне без һөнәрләр турында сөйләшәсе килә. Әмма бүген без минем йортыма кунакка барачакбыз. Биредә күп кеше яши. Төрле фатирларда яшәүчеләрнең хәлләрен дә белербез. Әйдәгез, беренче фатирга барабыз. Һәм бүгенге кишебезне Азалия һәм аның гаиләсе ачып җибәрә. Каршы алыгыз! Азалия. Азалия, кызым, сен кайда? Бәтәш, Азалия, сен нишләп монда утырасың? Монда тыныч булганга. Нәрсә булды, кызым, сиңа? Әти, күптән сезнең белән сөйләшәсе килә иде, ләкин сүзләр генә табылмадым. Әйтәсе сүзләре генә табылмадым. Әти, безнең гаилә күптән Курайда уйнады. Нәселебезнең һәр кешесе Курайда уйнады. Әнием, син, бабаем, бабайның әтисе, бабайның бабайын әтисе, бабайның бабайын. Кызым, кызым, әйтәсе сүзең югала бит. Әти, минем Курайда уйнасы килми. Минем архитектор буласы килә. Ярар, кызым. Әгәр дә син шушы юлны сайлагансың икән, шушы бернәрне сүз каршы булмас. Без бит бер гаилә. Мин шундый шат, рәхмәт бик зур. Мин дә, кызым, бик шатмын. Ярар, мин киттем, минем эшләрем күп. Ярыймы? Мин шундый шат, минем әти шундый яхшы. Әти эшенең кайта да рәхәтләнеп ял итә. Мине исе өйгә кайткач, кадерле эш көтә. Математикадан әнә 5 мәсьәлә бирделәр. Әле ниткән теория,
isbatлагыз диделәр. Әдәбият дәресенең 2 шигырь ятларга, ботаника дәфтәренең алабутая ясарга, рус теледән кагыйдәләр, куштылар өйрәнергә. Минем бит баш 2 түгел, минем баш 1 генә. Кайчан гына котылырмын дәресләрдән, мәктәптән, кайчан гына үсәрмен дә ял итермен әйбәтләп. Азали үзенең хисләрен тыңлап дөрес һөнәр сайлады. Гаиләсе моңа бер яхшы сүз дә әйтмәде. Һөнәрне сайлаганда үз йөрәгеңне тыңларга онытмаска кирәк. Have you ever crossed the sea? Take a look around the corner and listen to your heartbeat. Have you ever touched the rainbow? Take a ride and it felt sweet. It takes one step to start a journey. It's up to you to make a trail. This is the time for yourself to be free. You gotta follow your heart. This is the time in your life, and it's never too late to see the light in the dark. You gotta follow your heart. Walking for away horizons, you will never walk alone. You'll be at home when your heart is a million miles away from home. This is the time for yourself to be free. You gotta follow your heart. This is the time in your life, and it's never too late to see the light in the dark. You gotta follow your heart. Show me the way. Who knows the way? This is the only road to go. Life brings me down. It takes me down. And only heaven knows.
белән хәлдә була ала. Менә мәсәлән, хәзер без Галия исемле кызыбызның хәлләрен белешеп кайтабыз. Әни булу үзеннән үзе бер һөнәр. Әни кешенең эше бетми ул. Менә хәзер дә Галия олы апайлары белән әниләрен зарыгып көтеп утыра. Әниемнең муенсасын тагып, басып торам көзге каршында. Бер гәрәбә алыштыра миңа, дөнья малларының барсында. Диңгез куенында сихәт җыеп, күпме еллар ныгып чыныккан. Тарих төпкеләре катлам-катлам, сатлы хәтер кайсын оныткан. Әмма шунсы истә, әниемнең бер салмычаны кигәне. Бу муенса миңа әбиеңнән мирас булып калды дигәне. Ситсы күлмәккә дә, ефәккә дә тагайды шундый яратып, үтеп киткән сайын тирәенгә Галибәне бер нур таратып. Гәрәбәдә иде микән бу көч? Аны йөрткән горур заттамы? Юкка түгел бит ул хатын кызның, асыл таштан хикмәт тапканы. Гәрәбә ул хәтер, яткәр, тылсым, халкыбызның шанлы үткәне. Сыр мәллә Төрки дөньясында хатын кызның абруй йөрткәне. Беләзеген, инҗе мәрҗәннәрен ул тикмәгә сыеп такмаган. Ил йортының моңын, рух дуасын дисбеләр дә итеп саклаган. Ут учагын тоткан сүндермичә,
Үз мирасын җыйган бөртекләп, ил дәүләтле халкы гомеренә еллар сыры өстәп, киртекләп, киясләнү генә булмаган ул, урындырып ешкын кунактан, ил тәхетнең данын, бисмиллалап, саф иманы белән ныгыткан. Күзен кысты миңа серле ташым, эчендәге нурын балкытып, хан бикәлек булды уянгандай, выждан куйды башын калкытып, балкымаган асыл сыйфатлары, кимсетелгән күпме язмышлар, тарих төпкеленә сөрелмәгән без ачасы мирас табышлар. Тезим әле шигырь гәрәбәмне, ямен ямгә туры китереп, горур йөртсен аныкларым, туган телнең тажы иттереп, ышандырды мине бу муенса, төркилегем канат кагынып, тел хәзинәң тирәндәрәк диеп, сүз гәрәбәм куйды чагылып. Әни, син кайткансың, без сине шундый көттек. Кайттым, кызым, кайттым. Ордым. Сез ашаган килешме? Инде ней, син бик күп эшлисең, сиңа үзеңнең эшең ошыймы соң? Мин бит сезнең өчен эшлим. Син һәм синең апайларың өчен. Минем сиңа бигрәк тә булышасы килә ни. Борчылма, кызым. Син әйбәтләп укы, яраткан эшеңне тап, тырыш. Син бит тырыш кызым. Шул миңа бик зур булышу булыр, җимешем. Тәринкәләрне җыеп куйсаң, каршы сүз әйтмәс идем. Шул да шул булыр. Гөлиянең әнисе көн саен эштә. Ә кызлары матур, акыллы һәм тырыш булып үсәләр. Ә хәзер без минем йортыма үтеп барабыз. Биредә минем бала чагым үтте. Фатирым каршымда Сония әбинең оныгы Рамир. Ләкин без аның белән уралашмыйбыз да кебек. Икебез дә үзебезнең эшләребезгә баттык ахрысы. Җир кешене һәр чак ашыктырган гасыр, еллар буе. Ашыгып сөя кеше, аннан ашыгып уза диләр туе. Мин дә ашыгам алга, елларыма йөрәк ачып менә. Ашыктыра кояш, йолдыз мине, җилләр ашыктыра. Я суыта дөнья тирләтә яки ашыктыра. Кузгалырга, алга юл алырга форсат ачып тора. Нинди бәхет! Һәр бер көне белән дөнья ашыктыра. Яши ала шулай ашыгып җирдә бары, гашыйк кына. Әйе, Рамир белән күптән күрешкәнебез юк инде. Эльвина, сәлам! Без күрешмәгәнгә ничә ел инде? Сәлам, Рамир! Чыннан да, нишлисең соң син монда? Мин әбидә кунакта. Карале, Эльвина, без инде күптән күрешмәдек. Әйе, бер кая чыгабыз. Яхшы, мин риза. Айдарларны да чакырыйк. Рөстәм белән Рифатны да. Бөтенегезне күптән күргәнем юк инде мин сезне. Әйе, барысын да чакырам. Чакта сагынышың барын онытма, иңнәренә ялгыз күтәрмәстәй, авырлыклар төшсә тормышта, янәшеңә басып иңер куяр, якын дустың барын онытма. Basıp iner koyar, yakın dostun barın unutma. May kıyaşı şılanırım koyup, şeşlerine sigen minutta. Yıraktan da seni yakın duyup, yaratuşum barın unutma. İğnerine yalnız
Avurluklar düşse durmuşta Yine şenge basıp iner koyar Yakın dostum barın unutma Yine şenge basıp iner koyar Yakın dostum barın unutma Dağıydagi tuman sargan şakta Kıltanın İğnerinen yalnız kurtarmastey Ağırlıklar düşse durmuşta Yine şenge basıp iner koyar Yakın dostum barın unutma Yine şenge basıp iner koyar Yakın dostum barın unutma İğnerine yalnız kurtarmastey Ağırlıklar düşse durmuşta Yine şenge basıp iner koyar Yakın dostum barın unutma Yine şenge basıp iner koyar Yakın dostum barın unutma Yakın dostum barın unutma Yakın dostum barın unutma Kim бар монда? Тавыш ишеттем кебек. О, исәнмесез? Мин Аделина, һәм мин сезне күрүемә бик шат. Безнең йортыбыз бик кызык. Мәсәлән, беләсезме, бездә бар шундый кыз, ул инглиз телендәге җырларны татарча җырлый. Мәхәббәт дигән тылсым эчендә без яшидек тик сөюдән хисле барын аңламасак та тойдык күңелдән наз мин сине чакырам биюгә балкый ай кебек бергә Yıldızlar astında Beride eğlendik Bu mizgil mengelik Yürekte bir telek Barı seni yanımda Bu geceyi Seni bit geceyi Kara gülüm Kalık bezmiye Şuşuma durmanlık ile Bu mizgel iste kalsın Yürekte ud bulup yansın Sin ukde yangan yıldızlarday bugün
Нинди бер бетмәгән тавышсың ул? Ул бит киләчәк концерт әзерләнә. Кызык инде ул. Эштән соң яки укудан соң дуслар белән җыелырга да, концерт куярга. Ул да бит үзенчәлекле һөнәр. Туман синевой, вижу я из окна мою родину, над рекой шелестят тополя. Пахнешь мятою ты и смородиной, с детства сердцу родная земля. Вижу я из окна мою родину, над рекой шелестят тополя. Пахнешь мятою ты и смородиной, с детства родная земля. Небо яркими звездами светится, отражается в тихой реке. По бескрайним лугам травы стелются и мерцают огни вдалеке. И бегу я по лугу счастливый, занимается в небе заря. Здесь играет гармонь переливами и поет соловею ручья. Облака над просторами русскими и дожди над родной стороной перепутят тропиночки узкие, уведут меня вдаль за собой. Песня звонкая в роще березовой, в родниках ледяная вода. Ночка темная, утро морозное, душу тронули мне навсегда. Душу тронули мне навсегда. На улице дождик сильно поливает, и вы люли-люли сильно поливает, всю пыль прибивает, и вы люли-люли всю пыль прибивает. По этой по пыли Марья гуляет, ой, лёли-лёли, Марья гуляет, и Марья гуляет, думает, гадает, ой, лёли-лёли, думает, гадает, куда будет деться, куда схоронится, ой, лёли-лёли, куда схоронится, кидалась, бросалась к матушке на ручки, ой, лёли-лёли, к матушке на ручки, матушка говорит.
Менә бу фатирдә бигрәк кызык метеоролог гаиләсе яши. Ләкин аның иң кечкенә кызын үзенең апасын институтка укырга җибәрәсе килми. Апаның бит үз өмете бар. Җилләр исә, сулар ага, кояшны аялыштыра. Кайдандыр галәм түреннән йолдыз нуры агып тора. Болытлар килә, болытлар китә, томанлы юллар адаштыра. Өмет йолдызы яктылыгыннан күңел түрендә балкыштыра. Туры юллар, урау юллар, аерак кавыштыра. Өмет дигән йолдыз үтсә, кайгыларга сабыштыра. Болытлар килә, болытлар китә, томанлы юллар адаштыра. Өмет йолдызы яктылыгыннан күңел түрендә балкыштыра. Болытлар килә, болытлар китә, томанлы юллар адаштыра. Өмет йолдызы яктылыгыннан күңел түрендә балкыштыра. Табигатьнең матурлыгын дөрес сурәтләргә ул үзенә үзе бер һөнәр кебек. Ләкин монда бер сәләт кенә җитми. Матурлыкны күрә белергә кирәк. Матурлыкны сизә белергә кирәк. Сәнең матур аястаңнарында, җанга рәхәт идел яраларында. Шык җимелди миләш яфрагында, елмаялар гөлләр бунда. Кошлар сайрый яшел куакларда. Яшел матурлыгы турында. Минем хәлләрем, минем хисне, идел дулкыннары сөйли төсле. Аклы идел үзе
Кадерле конаклар, һөнәрне мәҗбүр яктан карамаска кирәк. Һөнәр ул синең генә йөрәгең. Һөнәр ул синең генә сәләтең. Һәм һөнәр ул синең генә юлың. Бездән танмас йөрәк йөргәнем әргән бәле, җанын биек туктамы дия. Инше бер кызлар тайылмай кызыктырып, дия таңга кадәр барсын да онытып. Бу җирне ишеткәндә артыннан кабатла. Әтин шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Әтин шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Ягымны җәй артында салкын кыш килсә дә, бие дустым туктамы бердә. Тавышны ишетеп күршеләр мин синә дә, бие таңга кадәр күршем белән бергә. Бу җирне ишеткәндә артыннан кабатла. Әтин шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Әтин шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Яраткан кеше сине яратмам дисә дә, бие дустым туктамы бердә. Бүгеннән ни булса да нишләргә беләсең, бие таңга кадәр берсең белән бергә. Бу җирне ишеткәндә артыннан кабатла. Әтин шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Әтин шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Hey! Һөнәр ул иҗат кына түгел. Гомуми әйткәндә, һөнәр ул дөнья. Дөньяга энергияңне сал. Дөньяңны ярат. Һөнәр ул теләктән туа. Бер гаилә һәм алга таба бара. Әгәр синең бер яратуың булса, ул да шөгыль. Ә хәзер безнең җырыбыз. Тыңларсыңмы яшік хисләремне, җырларыма кушылып җырласам. Каршы төшмәсеңме йөрәгемне, мәхәббәтем белән җырнасам. Минем белән тормыш сукмагына, риза булырсыңмы үтәргә? Ayrılganda vəqdə birərsənmə, qavat qoyduğunu kütərgə. Minəm bilən durma soqmağında, riza bulursanmı ütərgə. Ayrılganda vəqdə birərsənmə, qavat qoyduğunu kütərgə. Yere küle küle
Афәрин. Алкышлар безнең нәни дусларыбыз, безнең артистларыбыз. Бүген сез чынлыктан да хисләрегездән һәм йөрәктән сайланган эшегезне башкардыгыз. Һәм бүген үзегез дә артист ролен үзегезгә сынап карадыгыз. Дуслар, без сезгә чынлыктан да һөнәрне сайлаганда йөрәк белән һәм бош белән уйлапмы, ничек сез үзегез телисез, шул үзегезнең нәрсә телисез эшләргә һәм шулай итеп барысын да башкарырга. Без сезгә ышанабыз, без сезне яратабыз һәм без сезгә мең рәхмәтле. Әйдәгез безнең артистларыбызга тагын бер зур каты алкышлар башкарыйк. Безнең концертыбыз үз-үзенә ышану дип концертыбыз ябык дип игълан ителә. Инде безнең хисләребезне тагын да тулырак булсын дип, әйдәгез безнең хәзер барыбыз да экраннарга карыйк һәм безнең форум ничек узды микән, бүгенге көннәр ничек узды микән, барысын да искә алыйк. Игътибар экраннарга. Биләр, менә ул бәхет. Биләр безнең тамырларыбыз, безнең йортыбыз, безнең киләчәгебез. Менә карап торасың. Балалар төрле төбәкләрдән җыелган. Күбесе әле беренче мәртәбә хәтта. Әле тыйып, менә безнең изге биләр җирендә басып торалар. Бу 5 көн эчендә ул менә шул җирне тыю һәм менә шул безнең бабалардан килгән менә шул тибрәнешләр ул балаларга да күчәчәк. Монда барысы да һөнәр ияләре. Менә монда булу, ул инде һөнәрле булу дигән сүз. Һөнәр ияләре икәнлеген күрсәтеп тора. Чөнки алар барысы да милләткә хезмәт итә. Алар барысы да милләт сагында. Стас проекты быел 3нче тапкыр үткәрелә. Безнең бик шәп спикерлар килә һәм катнашучылар алар үзләре тәҗрибәле һәм шул тәҗрибә белән уртаклашырга әзер. Остазлар моннан белем генә түгел, энергия туплап өйләренә кайталар һәм алган белемнәрне дә кулланалар, әлбәттә безнең балалар өчен. Здорово вернуться сюда вновь, увидеть, что здесь территория намного больше, активностей больше, детей больше, но самое главное, что атмосфера Салет сохранилась здесь. Салет, как и 30 лет тому назад, как и сегодня, дает возможность детям самовыразиться, найти единомышленников, выбрать какое-то для себя направление, которое ближе всего, попробовать различные направления и, соответственно, двигаться в том направлении, которое больше всего нравится, и с теми ребятами, которые действительно хотят вместе с тобой развиваться, расти, ну, чтобы это было бергәләп и только алга.
Сезнең белән безнең фотоларыбыз да тәмам. Инде сәл кешеләр сез күрәсездер, минем яныма монда сәхнәгә бик мөһим кешеләр менгәннәр. Ләкин аларны монда минем яныма якынрак чакыру алдыннан минем шундый сорау. Сезгә бүгенге кичке чарабыз һәм инде безнең концертыбыз ошадымы? Без бик өметләнеп калабыз ошады дип. Һәм инде барыгызны да икенче форумнарда көтеп каларбыз. Беләсезме, безнең шундый бер традиция бар име? Килегез, директорлар. Менә сез хәзер форум буена шундый күп итеп эшләдегез, әйбәт итеп эшләдегез. Балалар, ник утырасыз? Килегез яныбызга, шулай. Әйдәгез, килегез якынрак. Барлык әйдәманнар, барлык балалар, сәл кешеләр, остазлар, килегез яныбызга. Чөнки нәкъ менә хәзер моңсу традиция булса да, ләкин без аны башкарырга тиеш. Һәрбер форум һәм смена беткәндә безнең хөрмәтле директорлар һәм инде әйдәманнар сезнең өчен шәп җыр башкаралар. Чөнки без сезне бик яратабыз, сәл кешеләр. Һәм без сезне хөрмәт итәбез. Уңышлар теләп, барыгызны да көтеп калабыз калган форумнарда. Һәм инде әйдәгез, бергәләшеп, сәл кешемә җырын җырлыйк. Düşte kurun usta
Gençler biz sizni büyük yaratamiz. Eydamanlar, direktorlar, biz sizni büyük yaratamiz. Hem indi hazır şemşiklerge zatamiz. Endi 23'ten 00'da barıgızni da mında sahne yanında super disketükte kütüp kalabız.